кайнатма. Без синең белән бер тапкыр ниндидер спикерна күреп алган, ул лидерство турында сөйләде. Лидер булырга, ничек аның артыннан лидер кеше артыннан баралар, имешки халык инде. Һәм без елмаеп тыңладык, чөнки без ул кешенең бернинди дә лидер була алмавын беләдек. Мин аңладым барысында. Тукта. Сүзсез дә аңлый мине Ленария. Сөйләшеп тормый, кайда карап утырый. Бер караганда име усал да әйтте, килсәм диде, усал килсәм диде. Дәшми утырырга риза диде. Шулаймыни? Усал име, менә ул усал. Шундый кеше. Мин усал түгел. Шуңа күрә син без яшәбез. Кара әле. Менә лидерлык нинди сыйфатлар нинди булырга тиеш дип уйлыйсың син? Нигә без шул кешедән көлеп алдык, әзерлекне елмаеп алдык һәм шуннан да бу тупас андый кешедән андый лекцияләрне тыңлап утыру. Без синең белән ни форсаттан күлдек микән? Чөнки без синең белән лидерлар. Юк, чөнки без аның командасында идек. Һәм без беләдек, бернинди дә лидер булмаганын. Без ничектер синең белән подкаст токсично башлана, Лейла, без бит андый түгел. Мин шундый. Син шундый. Андый түгел. Юк, син ул кеше турында сөйләмә. Син миңа бер шул сорауга җавап бир. Лидерлык сыйфатлары нинди булырга тиеш ул кешедә? Лидер. Ну, беренче чиратта менә мин һәр вакыт үземдә ниндидер бер фикер туа, һәм мин аны шул вакытта критикага салам. Менә мин уйладым, 3 җавап башыма туры килде. Һәм мин аны өчесен дә уже алып аттым үз башымда. Бу критика чисто разума нәрсә соң бу. Буны әйтәсем килә беренче чиратта үземнең тоемлау буенча, минем генә тоемлау да түгел, миңа калса инде бу шундый бик популяр яңалык сөйләп утыру яңалык. Миңа бөтен нәрсәне әйтәсе кеше әйтеп бетергәндер инде бу дөньяда име. Лидерлык үз фикере булган кеше, һәм әйттем бит инде мин кире кактым дип фикерләремне башымда, җавапларымны. Һәрбер кешенең үз фикере булырга тиеш. Түгелме соң, лидерныкы гына түгел. Ләкин үз фикерен җиттереп, име, кешеләрне шул фикергә китерергә тиеш. Капма-каршы фикер булса да, мәсәлән, икенче кешеләрнең. Шул фикергә китерергә тиеш, ул бит тагын каршылык. Һәрбер кешенең үз фикере була ала. Тәңгәл килә алмыймы ул шул фикер, менә шул бер фикердәшләр шуңа күрә бер комьюнитиларга җыелып, алдан син аңлыйсың, сезнең фикерләр туры килә, һәм ул ниндидер бытовой гына спорлашулар, ул инде без башка якка ичке борылып киттек инде. Автомат. Лидерлык дигәндә җаваплык кала белүдер инде. Шундый иң примитив әйберләрне әйткәндә, кешеләр өчен, халык өчен. Әйе, шушы йөрткән шушы комьюнити дип әйттек бит инде. Татарча ничек әйтәбез соң ул комьюнити? Шушы берләшмәдә сез бер фикердәге кешеләр, һәм син аны басып кычкырып әйтә аласың, һәм җавап бирәсең шушы фикер өчен. Шулайдыр. Һәм курыкмау дип уйлыйм, батырчылык. Шулай ук лидерлыкка туры килә. Белмим. Вакытында үзеңне кычкырып мин лидер дип әйтмичә, качып торып, бәлки күләгәдә дә лидерлыкның бер сыйфатыдыр. Чөнки кайсыдыр мизгелдә мин сизәм син эшеңдә ошай кача аласың. Менә бу мизгелдә мин кирәк түгел монда. Хәзер менә икенче кеше дә яктырса, үз урыныңны белергә кирәк инде. Лидер булсаң да. Көчле син былай да йолдыз команданың мәсәлән диеме. Ләкин калганнарга да әзрәк кенә ут биреп җибәреп ала торган кеше. Менә син тагын рәхмәт китердең. Критикага алып ташлый торган берне. Лидер беренче чиратта ул үзенең кояш кебек балкый дип әйтик инде. Икенче яктан лидер ул әллә аерылам, менә мин наставник темасына күчә башладым. Ничектер үземдә аңламастан. Лидер беренче чиратта ул ничектер менә синең башка сүз белән генә әйтәм инде, башка кешене яктырта да белергә тиеш. Мәсәлән, мин уйлыйм, чын лидер ул курыкмый, аны күрмәсләр, сизмәсләр дип. Конкуренциядән курыкмый. Ул курыкмый конкуренциядән, һәм ул тик самодостаточный дип шул сүз белән сөйләшәбез бит инде. Үз фикеренә ышана, үз көченә ышана, булдырамы ул аны, булдырмыймы. Әмма ләкин һәр вакытта бит инде самоуверенный, үзеңә генә ышанып та йөреп булмый.
бүтін менә мин шундый кеше ниндидер твердый, ниндидер каты позицияда түгел дип әйтәсем килә. Мин бик гибкая. Менә мин һәр җавапларымда да сизәсең. Мин үз фикерем бар, әмма ләкин мин башка кешеләрнең фикерен шулай ук кабул Син итәм. ничә еллар буе сәясәттә эшләгән кешенең шундый җаваплар булырга тиеш кебек тоела. Теге бер төгәл дә сорау җавап Мин бер ел сәясәттән тыш. Әле терелеп бетмәгәнсең. Мин әле терелеп бетмәдем. Кайнатма. Дуслар, барыгызга сәлам. Бу Кайнатма подкасты. Сез аны я карыйсыз, я тыңлыйсыз. Тыңлыйсыз, әлбәттә, сез аны Болгар радиосында, карыйсыз, я Music лейблының площадкаларында. Без чакырабыз Кайнатмага подкастыбызга сәләтле һәм билгеле шәхесләрне. Бүген кунакта Линария Муслимова. Кем соң ул? Кем итеп беләбез без Линарияны? Бер ел бер кая бер нәрсә сөйләгәнем юк. Мен уйлыйм хәзер фикерләрне ничектер җыеп алып репетировать та әйтмәдек инде әзрәк шунда. Бер кеше репетиция эшләп килми монда шулаймы? безнең подкастка. Шуңа бер кеше теманы да алдан белми күп очракта. Шуңа күрә менә бу шундый теге чын самими аралашу, әңгәмә. Шуңа күрә яраталар да инде безнең Кайнатманы, шулай булганга күрә. Син конгресста эшләгән кеше, ничәдер еллар индеме? Башта волонтер булып килгән син анда. Конгресска мин инде мин тумас бурын ишекләр ачып кергән минем буыннан 92 елда беренче Бөтендөнья татар конгрессы съезды вакытында инде минем әни регионнан Сөйләшеп куйган инде алдан. Минем кызым киләчәк монда берничә елдан соң үзенең харычын Ул кевдә дә булмаган ул вакытта. Бөтендөнья татар конгрессының беренче съездының Шәймиев җыйган вакытта инде бөтен татарларны берләштереп организация булдырган вакытта оешма. Әни шул вакытта инде делегат булып, инде конгрессның нәрсә икәнен мин тумас борын ук минем гаиләдә инде беләләр иде. Мин инде үзем беренче тапкыр мин Башкортстаннан тумышым белән, бәлки кемдер белми, Уфада туганмын. 2005 елны беренче тапкыр килдем Казанга да инде һәм таң калып, шаккатып, мәхәббәтләнеп кире кайттым. Менә Башкортстанда тудың дисеңме? Син анда Башкортстанда тусаң да үзеңне татар итеп хис итү менә ул ничек барлыкка килә? Мин Татарстанда туган, мин Казанда туган кеше. Мин аңламыйм аны ничек инде икенче төрле була ала дигән фикердә китерә алмыйм. Менә калган кешеләргә дә аңлап китә аласың, ничек ул Башкортстанда татар булу? Башкортстан турында белмим, корректно булыр микән чагыштыру, чөнки Татарстаннан тыш икенче җирлек татарларның күпчелек саны булган ул 1,5 миллионнан артык 2 миллион татардыр инде анда. Ул Башкортстан республикасы һәм без анда күп, һәм без анда өйдә. Каядыр читтә түгел. Инде теге татар авыллары, татар мөхите ул дигәндидер башка тел түгел, башкорт телендә татар теле белән 94% ошашлык. Шуңа күрә мин уйламыйм, ничектер мин теге Казанга килеп татарландым дип. Ул нормаль халәт, без синең белән якын теге ощущение да дип тоемлауда татар телен. Менә шулай ук минем биографиядә бар Чиләбе шәһәрендә яшәгән еллар, мәктәптә укыган 2 ел. Менә шунда инде мин татарлыгымны инде бәлки күбрәк аңладым, тоемладым. Мин безнең мәдәният аерыла, тел аерыла һәм башкаларны. Анда инде Чиләбедә яшәүче кешеләр инде сорый иде Башкортстаннан Чиләбегә килгәндә чит ил паспорты кирәкме дип. Шундый хәлдә менә безнең федерация дип әйтикме инде. Кызык сорау иде ул миңа ул вакытта. Күп очракта бит күчеп китәсең каядыр еракка, шунда гына сизә башлыйсың, чыннан да үзеңне идентификацияләү барлыкка килә. Мин татар икән дигәнне еракта гына сизәсең. Димәк, Башкортстанда андый уй юк синең айырып. Юк, мен анда бик комфорт хис итәбез үзебезне. Мин бит инде Башкортстанда 17 елдан артык яшәмим, бәлки хәтерләмимдер дә түгел. Ниндидер хисләрне. Теге уйлау фикере үз-үзеңне шәхес буларак ачу, формалаштыру ул минем Казан елларына туры килде. Шуңа күрә бәлки мин хәзер аны аңлатып, мәктәп баласына бит күп кирәкми.
анда юк сәясәт, анда бар синең сыйныфташларың, синең мәктәбең, ниндидер активлыгың. Мин мәктәптән җәмәгать эшчәнлеге белән булам. Безнең бар иде анда Башкортстан демократик яшьләр союзы. Шунда мин уже активлык күрсәтеп инде. Шунда да яшьләр белән инде эшли башлагансың булып чыга инде. Әйе, үзем дә яшь идем, без анда чыгып йөри идек төрле районнарга һәм сәламәт тормыш итү турында шундый акциялар оештыра идек. Кешеләргә урамда бәйләнеп йөри идек. Нинди роль иде синең анда? Безнең анда спектакль иде ул. Степ идек, шигырьләр сөйли идек, ниндидер теге ЗОЖ темасына. Урамда акциялар оештыра идек, концертлар. Шул халык белән эшләү инде. Аннан соң син Шиләбедән соң күчәсең Казанга. Шиләбедә мин күчеп китәм, татар мәктәбендә укыйм, 81-нче мәктәп, ул Муса Җәлил исемен алды. Һәм олимпиадаларда катнашып, Россия буйлап татар теле олимпиадаларында җиңеп, киләм Казанга һәм укырга керәм татар филологиясы һәм журналистика бүлегенә. Син анда староста булмадыңмы үзең? Әйтәм бит, мин сиңа лидерство турында сөйләшәсе килә. Мин үз гомеремдә 5 мәктәп алыштырдым, Ләйлә, һәм 5 мәктәптә дә анда кайдадыр 2 ел, кайдадыр 3 ел укыдым, кайдадыр 1 ел. Шунда килгәч ярты елдан соң миңа класс җитәкчесе әйтә иде, әйдә син староста бул дип. Мин бит алай, мин бер кайчан да кычкырып та, син мине беләсең инде. Әйе, шуңа күрә әйтәм бит. Бу тумыштан килә микән бу сыйфатлар? Яки ул менә синдә әниң шулай тәрбияләгән микән сине? Ничек уйлыйсың? Лидерлык гомумән гаиләдә безнең лидерлар дип әйтә шулай сөйләшик алайса. Әбиемнән башласам да була инде минем иң яраткан история тарихымда. Эмансипированный хатын-кызлар турында сөйләргә яратасың син. Синең әниң дә, әбиең дә шундый. Әби ул 50-нче еллар вакытында Башкортстаннан Казанга институтка укырга керә. Теге галушлар киеп килә, шулай сөйли иде инде миңа. Монда Казанда укып кире Башкортстанга укытучы булып кайта инде. Башлангыч сыйныфлар укыта, татар теле әдәбияты һәм аннары завуч була. Аннары анда бит инде шул партия эшчәнлеге бик актив. Укытучылар бит инде тоже бик бәйле аларны инде теге оештыру мәсьәләсе. Ул 3 созыв сельсовет рәисе булып эшли 60-нчы елларда. Хатын-кыз буларак. Монда инде бар бу гаиләдә. Монда бар күптән. Шулай итеп әбине инде һаман беләләр, ул шундый почетный гражданин, почетлы кеше исемен йөртә безнең районда да. Менә күп кеше аңлап бетерми бит, менә мин күптән түгел сөйләшкән подкастта теләчедән килергә җибәрергә курыкканнар баланы күптән түгел 20 ел элек, 20 ел университетка кертергә. Уйлап кара. Ә монда ничәнче ел дидең син әниең үзе киткән галушлар әбиең? Әби 56-нчы, 54-нче еллар. Бу сугыштан соң. Әйе, менә укыз алдыга китергә кирәк, ул нинди кыюлык булырга тиеш. Ама ул бит телдә рус теле булмагандыр инде, бар шул көчле. Әйе. Ничек Казан фикере минем әбиемә кергән, аның татар теле укытучысы бик көчле булган. Менә укытучы бик зур роль, мөһим роль уйный инде, әлбәттә инде. Шу яңалык түгел. Ул Казан турында сөйләгән, безнең бит инде бөтенесе головной офис дип әйтәбез, баш офис Татарстан, бөтен дөнья буйлап яшәгән татарлар, чөнки Татарстан республикасы исеме, шуннан да безнең күз баш каядыр карарга тиеш. Шуңа күрә безнең ориентир инде чиксез Татарстанга. Һәм шулай Татарстан турында аны укытучысы сөйләп, аннары инде әбигә аның әбисе ярдәм итеп алтыннарын, акчаларын биреп, шулай яхшы укысаң, кайтармасаң да була долгыңны дип инде үҗәтне. Шулай әби тырыш кеше булганнар, бу сугыш елларында вакыт гомумән гаилә инде Ләйлә, әйдә шулай дип әйтик, безнең бабай да авылда теге управляющий булган һәм 9 бала, әби иң олысы, шулай җаваплылык алырга инде нәселдән димәк килә активлык, җаваплылык. Геннарда бар булып чыга инде, генның. Мин генетикага ышанам.
Әйе. Чыннан да ул темага да күчүп китсек. Шуннан да хатын-кызларга күчә дип сөйләр бит. Менә бит бәлки яһүдләр дөрес эшлидер. Әнисе теге үз милләтеннән булсын дигән кебек. Бәлки. Шулай итеп, аннары әни укырга килә. Әни инде ул 80-нчы еллар, 90-нчы еллар теге Казанның шыксыз вакытларында күргән кеше. Куркыныч вакытларында менә теге яшь сериаллар чыкты бит инде. Аны минем әни дә карады һәм Шулай булды дип. шулай булды да, шуннан без институттан кайтканда да трамвайда минем сыйныфташ однокурсник курсташларымның шулай сумкаларын талаган вакытлар булды. Шулай. Әни Казанның шундый ягын белә. Һәм шулай итеп мин экскурсияга килеп, без менә ничектер гаилә белән Казанга, бәлки бу минем шундый очрактыр. Мин бит бөтен гаилә турында да шулай әйтә алмыйм. Бу минем шулай гаиләдә. Әйе. Бу бөтен Башкортстанда шулай дигән сүз түгел. Әлбәттә. Юк, менә синең үрнәк күрсәтелгән, юл инде бар, сукмагы бар, син инде аннан буенча. Алар сиңа каршы килә алмыйлар, чөнки үзләре ул юлны узганнар име. Ул бездә билгеле иде. Бу гаиләдә бөтенесе Казанда югары белем ала. Мин инде теге 1-нче сыйныфка кергәндә ул билгеле иде. Мин Казанга китәсем. Менә кайтырмынмы? Ләкин Казанда калырмынмы? Ансы инде башка. Килеп җиткәндер инде вакыт инде кемгәдер монда калырга. Менә университетка кергәндә син староста булдың һәм укуың көчле булдымы син? Ничек уйлыйсың син аны? Яки менә Мин 1-нче курста бик илһамланып, яратып укый башладым чыннан да. Һәм шул ук вакытта җаваплылык хиссе дип әйткәндә, лидерлык миңа, мин лидер дип әйтү түгел, менә әгәр дә олы кеше үзенең яшәү тәҗрибәсеннән күреп миндә лидерлык хиссе күрә икән, бу мине илһамландыра. Һәм минем бар иде шундый укытучыларым мәктәптә. Мин ничек булдыра алам, шул кадәр анда ниндидер иншалар яза идем. Һәм мине күреп ниндидер әйтәләр иде, әйдә Ленария, синең бар менә шундый сыйфатларың дип. Әйдә ул якны үстерәбез. Мин бер яктан шундый иярүче дә кеше, ышанучы кеше. Менә ничектер Казанга килгәч тә шундый кешеләр булды. Кара әле, син менә шундый кеше. Мин үземне андый кеше дип уйламыйм. Миңа читтән шулай дип әйтәләр дә, һәм мин шуңа ышанып нәрсәдер эшли башлыйм. Мин шундыймын. Мин шундыймын дип. Һәм ничектер теге тырышасың и җаваплылык тоясың шушы кеше димәк. Кешеләр алдында инде, остазларың алдында. Остазлар, ул остазларны күңелең белән дә шулай ук сизәсеңдер инде. Ул сиңа авторитет булган кешеләр булырга тиеш. Һәм мин хөрмәт иткән кешеләр шулай мине дә яшькә карамастан хөрмәтен күрсәткәндә, мин ничектер ачылып китә алам шул вакытта. Конгресска ничек килеп эләктең? Хәтерлисеңме син ул көнне? Иң беренче көннеме, әмма студент вакытын әйтәсеңме син? Менә кайчан син кирдең? Беренче дип сөйлибез инде без. Беренче тапкыр Казанга килгәч, 2005 елда Казанында 1000 еллыгын әзерләнә иде, әле анда әле кул шәрифләр дә төзелеп бетмәгән иде, бугаймы инде, брусчаткалар да салынып бетмәгән иде, без шундый Казан буйлап йөрдек. Иң беренче бина безне алып кергән, ул бөтен дөнья татар конгрессы иде. Бу теге мантыкка туры килә, татарлар чит төбәктән татар конгрессы белән таныштырып. Шунда ук идеме, опера балет театры янында. Әйе, шул. Бинасы үзгәрмәгән әле. Бинасы үзгәрмәгән, шулай итеп без анда кирдек, анда инде татарлар турында сөйли башладылар. Ул гаиләдә теге татарлык ул ничектер табигый күренеш. Әмма монда инде татар конгрессының җитәкчесе Ринат Зөнҗ Закиров ул вакытта безгә инде балаларга шунда сөйләгән иде. Без татарлар, җир шары, без күп, без шәп, без текә. Шунда инде мин шуңа ышанып диген. Шуңа ышанып, әлеге баягы. Шулай итеп, беренче тоташу, беренче нокта шул татар конгрессы иде, һәм бу оешма миңа шундый зур булып күренде, күңелемә якын булып күренде ул вакытта. Һәм Казанга укырга кергәч, белә идем, ниндидер берәр ситуация булса, шундый үзенә күрә офис бар. Анда барып, теге фикер уртаклашып була дип. Мин расположенный идем. Позитив, минем татарлыкка килүем позитив килде. Каршылык белән түгел. Безне кыерсыталар, менә эшлибез. Минем юл андый түгел, минем бик шундый.
Біз үсәбіз, біз бар, деп үзебезне күрсәтергә теләп индеме? Әйе, теге кыерсытудан түгел, без көчле, без шәп, һәм мин шул фикергә әлегә баягы ышанып, шунда. Беренче тапкыр мин инде КВНда куратор булган идем. Шаяннар тапкырлар клубы Казан, шул беренче юнәлешләрем, хәрәкәтләрем. Шуннан анда безнең активистлар чакырдылар, Татар конгрессында яшьләр канаты формалаша, беренче җыелыш була дип. Без бит инде татар факультеты, анда инде без 40 кеше автоматом чакырулы. Шулай итеп мин беренче очрашуга килдем. Шунда инде тәбрис иде, аның менә беренче елы иде рәислеккә килгән. Ул әйтте, без быел Тукайның 100 елы, әйдәгез берәр чара оештырабыз. Бер команда туплыйм, шәһәр буйлап активистлар. Без теге беренче очрашуда анда 40 кеше идек. Аннары икенче очрашуда 20 кеше, аннары 10 кеше. Шулай итеп, печән базары, беренче печән базарын оештыруга мин кирип киттем волонтер буларак. Һәм инде монда теге үземнең административ ресурс дип әйтик, староста булу университетта мин төркемнән анда 30 кешене татар костюмнарына киендереп, китереп бастырып куйдым печән базарына. Шулай мин кирип киттем иҗтимагый хәрәкәткә. Кеше җыя беләсең булып чыга индеме? Аннан илһамландыра беләсең, бушка эшләттерә беләсең. Дөрес ишенде. Ниме? Ниндир сүз табарга кирәк бит кешеләргә, киенеп басып торырга. Шулай була инде димәк. Аннары без волонтерлар белән күп эшләдек бит инде чыннан да. Ул яктан татар хәрәкәтендә, татар факультеты, Татфак, бүгенге көндә ИФМК инде, бик ышанычлы терәк, чыннан да, ниндидер проект оештыра башласаң, бер шалтырату ясап, син инде үзеңә команда җыеп аласың. Бу яктан Нәрсәгә шулай мөмкин? Ничә уйлыйсың? Нигә безнең факультет шундый? Ул бит уже целевая аудитория. Анда аңлатып торасы юк, татарлар текә, татарларны теге яшәтергә кирәк дип, ул кеше инде ипилек, тозлык, татарлар өчен татар темасында. Татарлар өчен эшлим дидер дә. Ул иң җиңел. Шуңа күрә менә инде медицина факультетынан татарлыкка белән бәйләп ниндидер кешеләрен табырга авыр. Ансы инде уже өстәмә тырышлык, өстәмә илһамландыру халыкны. Үзең ышанырга тиешсеңдер инде ул идеяга. Уф дип әйтим. Артты дигән. Милләтчелек турында сөйләшәбез менә бүген. Юк, менә лидерлык турында сөйләшәс килгән. Менә син җыйдың бит индеме? Печән базарын бергә эшләдегез дидең. Вакытта лидер булып тәбрис барган индеме? Сез аның артыннан баргансыз, әйтсә шуны эшләгәнсез. Ул да сезгә ниндер юл биргәндер инде, аңлаткан, кая кем белән эшләшергә кирәк икән, кемгә нинди сүз, нинди кагаз тыгарга, мәсәлән, индеме? Аннан соң синең бер өлеш вакытында Дубайда яшәп аласың бит инде Эмиратта. Университеттан соң, университеттан соң. Һәм сине ничектер теге вакытында кире кайтып Казанга тәбриснең урынына чакыралар. Булып чыга. Шул команда каламы, тәбриснең командасы каламы? Синнән кала булып чыга, сине күтәрәләр. Име, аның урынына. Мин бит инде менә шул такым тәбрис яңа хәрәкәт җыйган. Мин Син танышыйсыз алар өчен, барысы да өчен. Танышыйсыз түгел, без бергә эшләдек ничә ел. 2 ел булмагансыңлар. Мин бит шул командадан. Мин Дубайга киткәч тә анда татарча диктантлар, мин төрле акциялар оештырып яттым әле туктаусыз. Һәм әмма ул минем теге һөнәрем буенча оештырырга тиеш тә түгел әйберләр иде. Ул инде не отпускает дип җибәрде. Үзенең инициатива. Әйе, дидер татарлар бар. Шулай җыелдык да инде ясадык. Бер авырлыгы юк. Бер оештырырга өйрәнсәң, авыр түгел инде. Димәк, шул тәбриснең командасы сине инде белә торып, тәбриснең командасы дип әйтәсең син. Без бит шул команда. Ничек инде без менә ул сезнең лидерыгыз иде. Шуңа күрә әйтәм мин, аннан соң ул башлыкны алып куеп, сине башлык итеп куялар да, аның командасы синең командага әйләнә. Сез әлбәттә бер команда, ләкин шулай дәвам иттек. Шуннан инде мәсәлән, бүгенге көндә Райнур бит инде җитәкли. Ул мин рәислеккә килгәч, шулай ук активлашып киткән вакыты яңа кешеләр шулай кушылып, ничектер матур хәрәкәт ул
Безнең чыннан да идея көчледер дип уйлыйм. Һәм чыннан да шәһәрдә әле берләшмәләр, сообществолар, комьюнити сүзләре теге популяр булганчы, без инде шул форматта эшли идек. Шуңа күрә ул идеологиясы шушы берләшмәнең көчле, һәм анда һәрвакыт инде яңа кешеләр килеп тора. Ул ниндидер зур поток түгел. Ул нәкъ менә үз фикереңне һәм фикерләр туры килгән, тәңгәл килгән. Кайдадыр яңа кешеләр кушылды. Һичшиксез без бит инде шул команда белән оешып, вузлар буенча чыгышлар ясадык. Без инде анда 700 студентны Уникста җыйган идек, татарча метап, теге TEDx форматын оештырып, анда хәрәкәткә яңа кешеләр килде. Шундый бик кычкырып сөйләгән зур проектларны тәкъдим иткәндә, шуннан яңа кешеләр хәрәкәткә кушылып китте. Һәм менә шушы хәрәкәткә килгән кешеләр, мәсәлән, Уникстагы студентлар, татар студентлар очрашуыннан бүгенге көндә КВН кураторлары Әйдә Шаяртның Камал театрында эшлиләр. Һәм без һәрберебез ничектер үз Шул бер тирәдә индеме? Без югалмадык, һәм һәрберсе үсте. Хәзер волонтерлыкта түгел, профессиональ дәрәҗәдә шәһәрдә чаралар оештыралар, дидер институцияларда эшлиләр. Күп очракта безнең менә халык, Казанда яшәүчеләр, Татарстанда яшәүчеләр, алар сезнең проектларыгызны белгәннәреннән. Ул Печән базары, Җәдид фест, Мин татарча сөйләшәм. Моны Райнур сөйләргә тиеш түгелме соң, Ләйлә? Моны Райнур сөйләргә тиеш түгелме соң инде хәзер? Сөйләде. Мин аны сәй китерәм. Менә ул проектларны, ул бит инде сиңа хәтлек булган әйберләрне. Ничек итеп менә син ул әйберне үз өстеңә алып, ниндидер яңалыклар кирткәнсеңдер? Нәрсә ничек эшләнде ул проектлар? Шуны сөйләсәң. Миңа җитәкләргә Эмираттан кайткач инде шулай тәбриз китте бит инде. Мин ул проектларны бөтенесендә, ул проектлар мин булганда барлыкка килде, һәм мин аларны эшли белә идем. Сөйләүче кеше генә мин түгел идем. Шуңа күрә монда инде теге оештыруда проблема булмады. Сөйләргә өйрәнергә туры килде. Шул гына инде. Әле өйрәндемме, юкмы белмим. Оратор курсларын алганыңмы? Нәрсә, ничек эшләдең син? Ничек сөйли башладың? Чыгасың да сөйлисең, утырасың да сөйлисең. Анда нәрсәдер өйрәнергә. Бәлки өйрәнергә кирәк булгандыр, шуңа әзрәк әнә. Фикер йөртү була бит, шуны фикер йөртү, фикер туплау, һәм аны ничектер авызыңнан дөрес итеп чыгару. Практика. Беренче чиратта мин шалтырата идем теге остазларга, командадагы кешеләргә фикер йөртә белүче. Менә мин чыгыш ясыйм. Менә шундый тезислар үзем өчен билгеләдем. Мин ничек уйлыйсыз, моны шулай әйтәбезме? Татар яшьләре форумы исеменнән дип. Без бит инде ул бер генә йөз түгел, ул команда һәм ул совет, шура. Шуңа күрә безнең бөтен эш ул теге килешенеп эшләнә. Кайсы якта ниндидер акцентлар ясыйбыз, нәрсәләр, нинди идеяны алга чыгарабыз икәнлеге турында. Ул яктан командага рәхмәт. Мин чыннан да минем Казанга килеп яшьләр форумына эләгү, мин уйлыйм, минем бөтен процессларыма ул юл салды. Бүгенге көндә һәм тормышымда, дуслыкта бөтен теге колесо баланса дип әйтәбез бит инде. Юнәлешләрне шутлаганда, төзегәндә мин аннан дуслар да таптым, теге эш буенча да, кызыклы темалар буенча да. Хобби, сәламәтлек, мәхәббәт дигән колесо балансы турында сөйләшсәк инде. Анда ул моментлар да бар. Аларда ноль булмадымы? Кайбер вакытта булды. Менә син әйтәсең, миңа ошыйдыр дип сөйлисең, син күрәм, сиңа командасы да әйбәт, проектларда шундый яхшы, ләкин киттең бит син аннан. 4 елдан артык, ул 2 тапкыр сайланды. Андый урыннардан китмиләр, Ленария. Нишләп инде? Бу бит яшьләр хәрәкәте. Ул үз урыныңны, үз вакытыңны белергә кирәк, сизергә. Һәм чыннан да бу бит минем тегенедер шәхси амбициялар түгел. Бу безнең хәрәкәт һәм син үзең дә әйттең, әнә сәясәт белән дә бераз бәйле дип. Ул хәрәкәт миңа кадәр булган, миннән соң да булачак. Мин аны теге яны янәшендә җитәкләп бардым ниндидер период. Һәм
Әйттек бит инде подкастны башлаганда, лидерлык ул башка йолдызларны да чыгара белү, яктырта белү һәм үземнең күңел сизү буенча да мин аңладым, яшьләр үсте һәм Канатланырга вакыт алырга да инде. әйе, ул заманына да туры килгән. Мәсәлән, шул Нур турында әйткәндә дә ул бит инде IT белгеч һәм 21 гасыр, инде гасыр дип инде ясалма фәһем шул ук темасы. Без бит инде милли хәрәкәт, аның идеясы телне үстерү, милләтне ярдәм итү аңа, теге яшәтү. Шуңа күрә монда озак минем утыруның мәгънәсе юк. Ул яшьләр барлыкка килде дә аны. Шундый кызык, что син аны аңлый алгансың кебегеме. Ләкин чыннан да бит күп кеше андый креслога утыра икән, китмәскә тырыша. Нинди соң кресло инде ул? Дип кеше ашай дип уйлый бит аны. Без бит кара, без шуңа күрә лидеры мнений бит инде күбесе, үз фикерен йөртүче кешеләр. Анда яшьләр форумында кемне без бөтенебез дә гел теге бер горизонтально һәрвакыт эшләдек. Анда мин булсынмы, анда Гүзәлия булсынмы, төрле кешене куеп була иде. Без бөтенебез дә лидерлар ул хәрәкәттә. Аны теге менә мин генә булдыра ала идем түгел. Ул любой вакыт шушы оешмадан теге нинди яшьне алсаң да, яшь кешене, ул лидер булып үсеп кит, ул потенциалы. Ул оешма шуңа күрә миңа ошый, һаман мин аны яратам. Чөнки анда әгәр дә син фикер йөртмисең, синең юк нидер төп идеяң тормышта, син анда озак хәрәкәт тә итә алмыйсың. Бит теге мәктәп үзенә күрә һәм миңа әзрәк авыррак сөйләшергә бу темага. Беләсеңме, авыррак дип, мин киткәнгә 1 ел була инде тиздән. Һәм мин бу темага рефлексировать иткән кебек уйлыйм. Без халыкка әйтәбезме соң безнең беренче очрашуны? Без бит синең белән инде халык белсен. Без инде кешеләр моны игътибарлап тыңлагыз. Ноябрьдә без тыелны төшергән инде. Без сөйләштек Ләйлә белән. Мин киткәннән соң безнең подкаст язылды һәм шундый 3 сәгатьлек рефлексия барды. Бөтен нәрсәне бушатып бетердем. Ләкин ул чыкмады. Шуңа күрә менә без яңадан бер мизгелләрен күтәрәсе, сөйләшәсе бар кеше бит аны белми, без сөйләшеп алганны. Сине җибәрәселәр дә килмәгәндер инде. Өстәге утырган кешеләрнең эшеннән. Бу бит иҗтимагый хәрәкәт. Анда өстәге утыручы кешеләр дип әгәр калдыра алмыйлар инде. Син китәм. Кемне кем көчле алсын? Кая китергә, андый вакыты җитте китергә икән аңлагансың син, мин инде яшьләргә юл бирәм. Кая китергә дигән уйлар белән син нәрсә инде уйлар белән киттең? Или ял итәргә генә, менә 1 ел буе мин ял иттем дип әйтәсең син. Ну, чыннан да бу 4 ел ярым эчендә, рәислек вакытында мин зур трансформациялар уздым дип уйлыйм. Матур, модный сүз хәзер инде. 1 ел 3 елга туры килә дигән. Шулай дип әйтик. Сөйләшергә дә, сөйләргә дә өйрәнәсең, камерага да, камерасыз да, үзеңне тотырга да өйрәнәсең, тиз фикерләргә, кайдадыр инде фикерләмәскә. Фикерләмичә эшләргә кирәк, кайбер фикерләмичә. Без эмоция дип әйтик. Фикер түгел, юк, эмоциясыз кайдадыр, фикер түгел инде. Шуңа күрә мин һәр вакыт анализларга яратам. Мин йокларга яткач та төнне, кич 2 сәгать уйлап ятам. Минем башым авырта. Кеш, шуңа күрә. Алай күп уйламагыз. Күп уйларга ярамый шуннан. Шуңа күрә теге һәр вакыт гаиләдә дә мин бер генә бала, мин теге бер үзем утырырга да яратам. Мин үзем белән уйнарга. Мин диалоглар башта. Обожаю. Халык белән дә миңа рәхәт.
халыксыз да бигрәк рәхәт. Шуңа күрә миңа кирәк пространство, теге вакыт. Менә әйттек бит инде, студент елларында шулай ук актив идем, чыннан да беренче курстан уже яшьләр хәрәкәтенә кереп киттем. Төрле хәрәкәткә, теге старосталыкта алып бардым. Шулай итеп инде 4 ел узгач, шундый тәкъдим килде, Эмиратка китеп эшләргә мөмкинлек бар дип, шул журналистика юнәлеше буенча. Һәм ул минем өчен ул вакытта шулай ук ял кебек, рефлексия кебек булды. Менә бер этапны тәмамладым, һәм миңа әзрәк тынырга кирәк. Иҗтимагый эш бик күп көчне ала. Ул сиңа көч тә бирә. Шул вакытта син 24 сәгать буе син ул хәрәкәттә. Менә кичке 6-да бу хәрәкәттән мин чыктым. Ул юк. Ул синең белән яши, син шундыйсың, һәм син үзеңә шундый отпуск кына бирә аласың, актив булмаска дигән кебек инде. Фикер йөртү, анализлау, ниндидер һаман процессларда булу, ул синең белән һәрвакыт гомер буе. Шуңа күрә менә шул ук 4 ел теге университеттан соң, менә рәислектән соң 4 елдан соң минем килеп җитте үз вакыты, рефлексия вакыты. Шуңа күрә мин бераз ял итеп алырга җыендым. Бераз, 1 ел. 1 ел. Хәзер син бар 1 ел эчендә барыбер ниндидер проектлар булгандыр, каядыр эшкә чакырганнардыр. Әйе, анда теге зур җаваплылык алмыйча, тыныч кына хәрәкәт итәсең. Мин гадәттә циклларга бүлсәң, минем теге көч биреп, якты иттереп эшләүдер инде бәлки. Шундый. Теге бөтен җаваплылыкны Ял дип аталган әйберең синең, ул Мальдивада ял итү түгел, Балида ял итү түгел, менә проектларны алсам да, ләкин син анда котышкыч эшләмичә инде. То есть беренче рольләрдә булмыйча. Әйе, беренче йөз булмыйча, теге беренче кеше түгел, ниндидер кайдадыр анда теге. Әйе, төрле проект ясаганда бит юл картасы буенча 50 пункт. Шуның нинди пунктларын хәленнән килә, шуны эшләп утырасың инде. Белмим әйтергәме, кирәкме, кызыкмы бу кешегә. Мәсәлән, рәислектән киткәч мин Кырымда яшәдем. Анда инде безнең яшьләр үзәге барс дип атала, Татарстан Республикасы төзегән. Анда директор урынбасары булдым. Беренче йөз түгел, менә шулай тыныч кына эшләү дип әйтик инде. Кыш көне мин анда эшләдем, аннары кайттым. Шуннан инде проектларга төрле кушылып киттем. Нинди кызыклы проектлар булып өлгерде бу арада? Нинди кызыклы проектлар? Мәсәлән, әйдә соңгысын әйтсәк, халыкара ислам сәнгате проектын оештырдык без бергә. Хатын-кызларга багышланган. Әйе, Остабикә дип атала, ул хатын-кызлар белән бәйле проект. Анда 50 художник җыелды төрле илләрдән, һәм аны инде минем дус кызым белән аны да менә чакырырга киңәш итәм. Татарча авыр сөйләшә инде. Шунысы. Күп шул менә шундый безнең сөйләргә әйбере бик күп минем дус кызның. Шул проектларда кайдадыр печән базарында ярдәм иттем. Теге аны бит инде син хәзер гомерлеккә ул печән базарына бәйләнгән сөйләр бер шулай бар инде ансы теге шул теге комьюнити дип әйтәбез бит инде теге кешеләрнең ышанычы, анда инде шуннан җәй көне мин дус кызыма шулай ук булыштым. Менә дуслар дип әйттем бит инде сиңа. Бөтен проектлар минем дус кешеләрем белән бәйле. Дизайнер, минем Аселя исемле дус кызым бар. Ул үзенең ноктасын, кибетен ачты. Шундый шоп инде җәй вакытында. Мин аңа сату итәргә дә ярдәм иттем. Менә бу моментны тоже сөйләп китик әле, чыннан да шундый рәис булып эшләгән кеше бер мизгел парктагы кичкенә генә кибетчектә бижутер түгел ювелир сәнгатендә, көмештән эшләнгән әйберләрне саттың, син сатучы булып эшләдең. Һәм сиңа кунакка кем генә килмәде, мин хәтерим синең сачлардан да карап барган идем. Һәм алар шуны сокланып сөйлиләр, карагыз. Булай да була ала икән дип. Бу да популярмы хәзер? Бар иде ничәдер ел элек дауншифтинг дигән аңлатма. Бу теге кеше ниндидер зур проектлардан соң арып бара анда кибеттә ипи сата мәсәлән. Бу әзрәк теге эш дип әйтеп бергә дөрес түгелдер инде. Беренче чиратта ярдәм булды. Бу безнең үзенә күрә пиар ход иде. Шулай ук ярдәм итәргә кирәк иде бит инде дус кызга. Һәм миндә буш вакытым күп иде. Параллель вакытта проектлар барды. Һәм мин инде анда теге лидер мнений дип
әйтәләр бит инде. Әйе. Ул мин мәсәлән нигә миңа ул проектта авыр булмады һәм мин анда бернинди дә кимчелек үземдә тоймадым, чөнки ул этника, ул теге татар әйберләре һәм аның бар идеясы, ул идеясы булган әйберне теге сату дип әйтик, теге во всех смыслах, бөтен мәгънәдә дә ул авыр түгел, ул бик җиңел, чөнки син теманы беләсең. Әйе, шулай итеп, җәй көне парк эчендә бу бик матур күңелле период иде минем өчен. Yol итеп алу, бу да yol итеп алу булып чыккан инде, димме? Икенче эштә эшләп алу, ул да yol итеп. Әнә дуслык дидең син, әмма дуслыкта да бит кемдер лидерлыкны ала үзенә. Син үзеңне ничек хис итәсең? Сине тыңлыйлармы күбрәк дусларың? Я, син дусларың белән. Минем дуслардан сорарга кирәк инде, Ләйлә. Әйдә, әйт. Ну, кайчакны, әйт, менә күрәсеңме? Син лидерлыкны бик җиңел аласың һәм сиңа бирәсе килә ул лидерлыкны. Кая утырырга, ресторанда, кафеда, мәсәлән. Син андай Так берләрне. себе лидерлык. Юк, менә андай бер дә бар бит. Синең Мин янында тәмле ашарга яратам. җиңел сиңа тоттырырга, синең арттан асылны бирисең. Шунысы да Юк, мин үземдә бик күп асылынып йөрим дусларым артыннан. Һәм бәхетле шул ук вакытта кирәк булса, бу по ситуация дип уйлыйм миңа калса. Бу бит инде тоже теге мөнәсәбәтләр. Әйе, мөнәсәбәттә төрле. Әйе, һәм анда кайдадыр кемдер активрак, инициативалы. Син аны, тоемларга тиешсең. Бу бит шул ук дуслык ул. Менә без синең белән дуслаштык. Менә аның срогы юк. Ул теге табигый һәм үз теләк белән булдырылган мөнәсәбәтләр. Шуңа күрә син потребность дип әйтик инде, кешедә кирәклек, теге кемдер аңлаган кеше кирәк бит инде сине. Туйымлаган кеше кирәк. Туйымлаган, әйе. Менә мәхәббәттә, пар булганда, мәсәлән, син ничек уйлыйсың, менә ир-атның лидер булуы кирәкме, яки хатын-кызда булса буламы? Синең очракта ничек булыр икән? Шулай ук мөнәсәбәт инде бу. Анда инде дуслыкта мин уйлыйм, расчет ничек булыр микән татарча? Кайсы мәгънәдә? Мәсәлән, дуслыкта расчет юк дип әйтәсем килә. Бу инде ихтиярый әйбер. Менә сиңа рәхәт кеше белән һәм сезнең ничектер гармониядә дуслык дәвам итә. Мөнәсәбәт, шәхси тормыш дигәндә инде мәхәббәт. Миңа калса анда бар сезнең барыбер бер-берегезгә карата ниндидер син көтәсең нәрсәдер кешедән. Нигә шулай микән? Нигә ир-аттан көтелә, дуслардан көтелми? Менә ул ничектер, бу бит җаваплылык. Мәсәлән, син мөнәсәбәтләргә кергәндә парың белән, сез бит инде үзегез өчен аңлыйсыз, димәк, сез күбрәк вакытны бергә уздырасыз. Нәрсә өчен син аны сайладың, нинди кызыклы моментлар өчен, нәрсәдә ул сиңа ярдәм итә. Моны ачтан-ачык аралашып әйтергә кирәк микән башыннан ук, яки Миңа калса аны бөтенесе дә аңлый. Бу монда инде уйлап эш ителгән кебек процесс. Һәм киләчәктә инде сезнең ниндидер анда гаилә кору, мәсәлән, ниндидер ният була. Шәхси тормышның ир-ат белән хатын-кыз очрашканда миңа калса, ул теге ният белән аны очраша башлыйсың. Аның нияте төрле булырга мөмкин. Кинога йөрү, анда гаилә булу, сәяхәт итү. Бу дусларга да туры килә инде. Кинога йөрү. Ләкин менә барыбер бит инде син бит көтәсең ир-аттан теге әйдә өйләнешик дигән сүзне. Димәк, син аңа бу лидерлыкны торасың булып чыга бит, аннан көткәнгә күрә. Көтәсең дип миңа калса, бу сез икегез дә моңа киләсез, әгәр дә әзерсез икән. Әйтәм бит, шунка сөйләшеп, бәлки сөйләшәсе туры Сөйләшәсең инде, күбрәк сөйләшәсең. Хәзерге вакытта. Бәлки яшьрәк булганда мин, мәсәлән, әлбәттә көтөрим. Менә минем ир-атым. Хәзерге мин аңлыйм. Нинди ният белән? Кая барабыз без? Әйдә аралаш. Бу минем лидерлыкны алып булып чыга бит. Мин сөйләшә башласам. Аңлыйсыңмы? Кемнән инициатива булырга тиеш? Кем җаваплылык алырга тиеш менә пар өчен? Сиңа ничек комфорт булыр үзеңә? Әгәр дә икенче яктан, мәсәлән, мин тоям икән шундый ук якынлык, җылылык, мин уйлыйм, мин курыкмыйм ул вакытта инициатива итәргә.
Әгәр дә син ул җылылыкны, аны бит инде ул барыбер бу бит йөрәк эше, мәхәббәт. Миңа калса монда син аңлыйсың, что-то не то или все в порядке дигән кебек. Интуиция дигән әйбер бар. Әйе, интуиция һәм ябык кешене син ача алмыйсың берничек тә. Әгәр дә икенче кешедә син ачыклык сизгәндә, ул бит җиңел үзеннән үзе барлыкка килә андый сөйләшүләр. Моны уйлап утырып, теге проект түгел, дорожный карта, менә шушы көнне шуның турында сөйләшәбез, 2 көннән соң менә шушы турында сөйләшәбез дип түгел. Ул китеп барганда, утырганда, кофе эчкәндә ул үзеннән үзе чыга ул темалар. Шулай дип мин уйлыйм, монда интуиция. Кеше икенче ябык кешене ачып булмый. Бәлки буладыр да инде. Төрлечә була бит бу тормышта. Әйе, без син белән ул егет кеше, мәсәлән, кыю түгелдер. Әгәр дә сиңа, мәсәлән, андый син әзерсең икән. Нәрсәгә менә кыю түгел егет, кыю түгел егет кемгәдер ошый, кемгәдер шундый, кемдер хатын кыз шундый лидер, аңа бары кыю булмаса да ярый егетне. Ул аның өчен нәрсәдер әйтеп, үзе юл бирәчәк. Аңа комфорт, андый да булырга мөмкин. Менә шуңа күрә мин синең турында сорыйдым, сиңа ничек комфорт булыр, синең иратың иратка ул лидерлыкны тоттыра аласыңмы син? Мин уйлыйм, әйе, мин тоттыра алам. Шулай дип кенә җавап бирәм, наверное. Тоттыра алам. Әгәр дә кеше бу шулай ук шундый, аның ниндидер юк. Кагыйдәләре юк түгел. Ярап, без аңладык, синең лидерлык сыйфатлары алар кайдыр эштән, геннардан булырга мөмкин. Ләкин барыбер син ниндидер китаплар укыгансыңдыр бит инде, ниндидер кинолар карагансыңдыр, кем сине илһамландырган яки аңлаткан, яки структурага салгандыр синең уйларыңны, дөрес тә мин дөрес эшлим икән, мин дөрес уйлыйм икән дигән. Андай булган синең юлыңда очрашкан китаплар яки кинолар? Университет вакытыннан ук сәяси кинолар карадым, сериаллар. Исемнәрен дә аларны хәтерләп бетермим инде. Миңа кызык иде шушы теге эштә нинди процесслар бара, коллективлар арасында. Домиклар да карадык инде. Шуңа күрә алай ушым китеп, тагын шушы китапны укыйм, менә сиңа дөнья, абау, шулай икән. Ачыш биргән әйберләр юк. Бу бәлки начардыр да, ничектер мин бер нәрсәгә дә аптырамыйм дип әйтимме. Бу бәлки тәҗрибәң көчледер син инде. Буларны узгансың инде, мин бу булды инде минем тормышта дип кенә уйлыйсыңдыр. Тоже ничектер бик самоуверенно кебек. Белмим, алай яраткан актер мин юк, беркайчан да булмады. Студент вакытындамы, шунда инде беренче курстамы укыган идем. Бөтен миңа калса бер 99% кеше әйтәдер, алхимикны хәтерлисеңдер. Пауло Коэльо. Ул бик популяр иде ул вакытта, һәм инде шулай бераз ничектер күңелемә тигән иде инде. Үз юлыңны табу дигән мәгънәдә бит инде ул әсәр. Син шул кадәр күп юл узасың, һәм син үзеңә ул юлны эзлисең икән дигән кебек. Ничектер шул урыныңда дигән фикер. Шул фикер, бәлки шул тормышта әле нәрсәләр эзләргә була, һәм син барыбер үзеңә килеп кайтачаксың дигән фикер бәлки салгандыр шул әсәр. Бәлки. Мин сезгә сораган идем китаплар яки кинолар турында, чөнки мин видеолар курарга ятам, һәм ул видеоларда ниндидер аңлатмалар, ниндидер структура эшли торган әйберләр, научпоп. Теге укырга бәлки ирнәсендер, ләкин кемдер сиңа аңлатып бирә, ниндидер галим мәсәлән. Һәм анда кыскача гына күсләр турындагы экспериментны ишеткәнем бармы? Син 7-8 күсне бергә куялар, һәм бу 7-8 күсе арасында берсе лидерга әйләнә, берсе клоун, йөри анда аларга ниндидер кызык әйбер эшләп, берсе ашамлык ташый башлый, берсе прихвостин, аны шестеркасына әйләнә. Шулай барса бүленә рольләргә, һәм берсе лидер. Һәм булар шундый 8 оешма эшләгәннәр шул күсләрдән. 8-ендә дә 8 лидер. Шул лидерларны җыеп, яңадан бергә җыйганнар аларны. Һәм булар да бүленешеп, анда лидер барлыкка килгән, һәм монда шестерка, монда ашамлык китерә торган, монда клоун барлыкка килгән. Аңлыйсыңмы, ничектер барыбер без бүленәбез икән, интуитив. Алар башлары эшләми, алар уйлап утырмыйлар йоклар алдыннан 2 сәгать.
Ул күселәр име. Шунысы кызык булды миңа, не кешеләр арасында да шулай булып чыга бит инде. Теге 8 лидерны да бергә җыйсаң, барыбер кемдер өстенлек ала торган булып чыга. Сыйфатлар барысында бер булып чыга, төрле коробка булганда. Ә никтер бергә җыелгач, аларның арасында берсе көчлерәк булып чыга. Яхшы бит. Ул бит мин булыр идем диген. Мин гомердә дә лидер кеше итеп үземне хис итмәгән, миңа кирәкми дә ул. Чөнки мин чын күңел әйткәндә җаваплылыктан куркам. Инсе кирәк ул миңа артык кеше өчен, калганнар өчен дә җавап биреп йөрергә. Мин шундый яхшы эшләүче. Миңа кушалар икән эшләргә, мин аны эшлим. Ну, кара Ләйлә, бу мәсәлән мин бөтен булган берләшмәләр, эш урыннары, аның күпме дә булса, ул урыннарның мәгънәсе бар дип әйтим мен инде. Мәсәлән, мин бит менә мин һаман менә аналитикага бирәм үземнең сүзне. Бу бит пятерочка түгел дип әйтмәкче идем мин. Корпорация, Leroy Merlin түгел. Аннары минем башым киләсе фикер. Ул да яхшы бит. Бит халык шуннан көндәлек әйбер ала. Без ничектер теге һава алсак, илһамланып, ниндидер җырлардан, проектлардан, шулай дип әйтик инде. Бәлки кемдер ачуланыр мин шулай әйткәнгә. Ансы да файдалы бит халыкка, име? Нишләргә менә, кара, менә бу ситуация хәзер без синең белән аңлыйбыз. Бер елда җитә икән, име, сөйләшмәсәң, аралашмасаң, татар телендә яхшы софтешкән кешенең ниндидер сүзләрне оныту. Нәрсә эшләргә кирәк соң безгә? Димәк, югалтмас өчен бөтен яктан да ничектер татар теле төрттереп торырга тиешмисең. Син бит барыбер җырларны тыңлыйсың татар телендә. Ниндидер видеоларны карыйсың, мәкаләләрне укыйсың. Ул да җитми булып чыга, име? Вәзгыять шундый эшләтәсең. Менә үзем белән калам дисең син 2 сәгать төнне йоклар алдыннан. Нинди телдә уйланасың син? Бармы анда аның теле? Мин үлем 2 телдә дә. Анда күңел теле. Әйе, менә мине сорыйлар. Син уйлыйсың, ә мин хәтерләмим. Мин уйлаганмын, уйламам. Ничек соң ул? Мин үземнең фикер уенның тавышын белмим. Мөхит кирәк инде булып чыга һәм син эшләргә, яшәргә, сөйләргә, ашарга, бөтен нәрсәне татарча эшләргә тиеш. Мин әйтеп алдым инде, китеп алу процесслары булды анда, татарлар гына түгел иде. Мин яшәгән җирдә. Юк, монда сине беркем дә гаепләми. Бу Мин үземне гаепләп утырам, ничек шулай мәдәният сүзен мин оныта алдым һәм тиз исемә төшмәде. Фикеремне дәвам итеп, мәдәни өлкәләр һәм милли һәм республика белән безнең шул ук милләт белән бәйле проектлар миңа димәк кызык һәм күңелемә яхшы һәм мин аны ниндидер өстәмә илһамлану процессларсыз мин аны рәхәт итеп эшлим, үзеннән үзе ул минем эш бара. Шуңа күрә минем бөтен эшләгән эш урыннарым ул мәдәни, милли. Үзеннән үзе шулай чыккан, име? Синең берничә ул шундый агым, ул агымга элек кечтен, син йөзәсен диясен, гел шунда, шул тирәгә. Без бит аз милли проектлар өстендә эшләүче кешеләр. Шуңа күрә без миңа калса югала да алмыйбыз, чөнки һәрвакыт ул кадрлар кирәк. Татарстан Республикасында кимендә дип әйтик. Менә бүгенге көндә мәсәлән мин Татарстан Республикасының милли музеенда эшли башладым бит инде. Катылыйм сине. Рәхмәт, бу яңалык, кем ишетмәгән. Килегез, экскурсияларга килегез безгә. Бездә бик кызык экспонатлар һәм башкалар. Монда да син үзең теләп бардың ул эшне, ул эш сине үзе таптымы? Ничек булды? Үзе тапты буладыр инде. Чакырдылар һәм мин алай бик озак уйламадым, чөнки институция көчле. Анда ниндидер шәхси хуҗалык түгел. Ул музей миңа кадәр 130 ел безнең алдагы елда милли музейга Татарстан Республикасының ул миңа кадәр булган һәм миннән соң да булачак. Ниндидер чорны әлеге музейда. Димәк, минем кул көчем, хәрәкәтем кирәк. Шуңа күрә миңа бәлки предприниматель буларак эшләү мине илһамландырмый димәк бүгенге көндә. Миңа кирәк шундый көчле институциялар, мәгънәле, милли, мәдәни юнәлешле
Халык өчен ниндидер кирәкле әйбер булырга тиеш шул эме? Фундаменталь әйберләр инде. Ул минем белән дә минсез дә эшли. Ләкин син анда үз өлешеңне кертәсең. Кайнатма. Ленари, ничек карыйсың син юрауларга? Яхшы карыйм, кызык. Мин бик ачык кеше. Безнең юрау дигән рубрикабыз бар. Һәм без 5 җыр арасында берничә сайлап алабыз да, име? Ягъни мюзик лейблындагы булган төркемнәрдән, җырчылардан һәм бер сорауга җавап эзлибез. Ул сорауны син үзең уйлап табып, безгә хәзер җиткерергә тиешсең. Шәхси булырга мөмкин, глобаль булырга мөмкин, ләкин, шундый кызыксынырга, синнән дә чын күңелдән кызыксынырга тиешсең. Җавабын ишетәсе килергә тиешсең. 2025 ел нәрсә алып килә? Шәхсән миңа. Шәхсән сиңа, бу менә яхшы сорау. Мин аны яратам. Хатын-кызлар үз тормыш турында беләсе килә беренче чиратта. Кара, безнең монда име 5 җыр. Күк төсле күзләр, кайнар төркеме. Тәринкә Ильгиз, Томаннар Зәрине, Урманнарга усал белән Хайдар Бигичев һәм Ялгышлар Алия Нур белән кем белгән? Кайсы җыр сиңа күбрәк ятышлы? Син соравыңа. Берсе дә ят. Айда әйт үзенекен айса. Ягъни мюзик лейблыннан. Син бит беләсең ул җырчыларны. Табыйк. Минем яраткан төркем бик шундый. Кемгә хәзер мин гауга? Син күрәзәчә. Әзрәк кенә бар миндә. Гаугадан алабыз, яңа җырларны алабыз. Юк, әйдә мин яраткан җырдан. Әйдә. Яңгыр астында җыры. Менә бит. Яны елый тыңлыйм һаман. Нигә елыйсың? Ничек шундый хисләр тудыра ул синең? Сүзләре ошый. Мин Оскарны аның текстлары өчен яратам, беренче чиратта. Мин шаккаттым чын күңелдән әйткәндә, без яшкәндә үзе язганын белгәч тә. Ничектер мин ул теге татар телендә яза белгән кеше. Фикер йөртә. Ул шундый чыннан да Ул шундый символлар белән шундый матур итеп яза. Ул 2 сүз яза һәм минем бөтен урап чыга йөрәк артларымны. Символизмны көчле инде яңа шундый сүз. Без өйрәнгән любовь, морковь, аннан соң нидер шундый билгеле әйберләрне, күзләрең шомыртай кара. Ул бит инде билгеле символизмны. Анда син уйлап бетерәсе юк. Оскарның сүзләреннән соң мин әле тагын ярты сәгать утырам рефлексиядә. Кара әле, менә бу мәгънә була ала. Ничек мин Оскарны бик яратам инде, аның текстларын яратам. 6 минут 30 секунд монда име? Кайсы мизгеленнән тыңлый башлыйбыз? Яңгыр астында гауга. Белмим, булсын 1 минут 27 секунд. Сорауы шәхсән Ленарияне 25 елны нәрсә көтә? Нәрсә алып килә 25 ел? Senin ismin tam, senin ismin yaz. Küpmesini bilem, men baribir az. Минемчә, бу язган нәрсә, язган мәхәббәт. Ниме? Бу мәхәббәт елы булыр кебек тоела миңа. Шулай юрис килә. Амин. Мәхәббәт, тормышка мәхәббәт. Үз-үзеңә, якыннарыңа, бөтен нәрсәгә дә мәхәббәт булсын. Иратка таба? В том числе. Ансы да булсын. Ансы да булсын. Әйдә инде, әниләреңне сөендерик. Борчылма, кыз. Борчылма. Берсе дә борчылмасын. Барсы да яхшы була. Алар сиңа басма ясамыйлар инде, бу шәхси сораулар бирмиләр. Син ничә синең шундый теге шәхси границаларың көчле, син әти-әниләреңә дә җиткерә аласың. Менә бәйләнмәгез, үзе булганда булыр дигән кебек тоела миңа. Дөресме? Бар. Беренче чиратта иде шуны әйтик, минем әтигә 37 яшь була, әнигә 33 яшь була, алар кавышкан вакытта. Миңа әле 30 да юк. Гафу итегез. Вакыт бар. Алайса без дә сиңа басым ясыймыз. Ләкин бәхет теләп калабыз, мәхәббәт теләп калабыз. Һәм чыннан да 25 ел шундый яз хиссе белән. Наз. Булсын. Рәхмәт. Сиңа рәхмәт. Кайнатма.